Хужалыктың алдыңғы механизаторы Владимир Чернов үшін екінші урак башланган. Быйылғы урып жиюда 25 000 тонна ашлык суктырып алган комбайнчы хәзер чигендер төягеч ропаны иярлей. Елның елы хужалык җитәкчелеге татлы тамыр төяуны аңа йөклей. Балачактан чигендер чыгару эше таныш аңа, хәзер җиңелди ул. Элек кул хезмәте белән башкарылган эшне механизатор көчле техника ярдәмендә бер үзе башкара. 3 минут һәм машина тулада. Бөртеклеләрне урдыргачтан соң утырдым чигендер төягечкә. 5-нче сезон эшлим инде. Башка еллардагы караганда быел чигендер кырларда әллә ни куе булып, биек булып үсмәсә дә, авыл хуҗалыгы белгечләре сүзләренә караганда, быелгы ел өчен чигендер уңышы бик әйбәт чыга. Шуннан да чигендер җирдән 40 кило чиста чыгарыла. Шуңа күрә дә механизаторлар һәрбер көннең аяз сәгатен рациональ рәвештә файдаланып калырга тырышалар. Һәм аларның максатлары да тиз арада, кыска срокта чигендерне казып чыгару. Биек итеп өйелгән кагатлар күз алдында кимеп бара. Татлы тамыр төялгән машиналар бер-бер арты шикәр заводына китеп кенә тора. 5-нче сезон эшлим. Көннәр яхшы торганга көненә 5-6 рейс ясыйм. Аяз көннәр булганда тизрәк ташып бетергә тырышабыз. Чигендер чыгаручы комбайнчыларның максатлары эшне тиз арада башкару. Көннәр кояшлы торганда чигендер дә чиста, чыгаруда да, төяп җибәрүдә дә тоткарлык юк. Можно сказать, для комбайнов звездный час. Комбайннарга эшләргә яхшы вакыт хәзер. Тузан да юк, туфрак такыры. Нәкъ менә шул чагында күбрәк эшләп калырга тырышабыз. Южный хуҗалыгында бу ел чигендерне 2700 гектарда үстергәннәр. Татлы тамыр хуҗалыкның берничә кырында. Үз вакытында тиешле агротехник чаралар күрелсә дә, үсеш чорында явым төшемнең булмавы йогынты ясамый калмаган. Алайда елына күрә уңышы әйбәт ди идарәче Әхәт Ганиев. Хәзерге вакытта без 147 гектарлы мәйданда чигендер казыйбыз. Чигендернең уртача уңышлыгы 310 центнерлар чыга. Бу иң беренче утыртан кырыбыз, иң беренче чыгарабыз да. Кыры вакытта ташпагыра кирәк. Быел районда чигендер 6260 гектарда үстерелде. Татлы тамыр чыгару белән бер вакытта көзге чәчү эшләре башкарыла. Шулай ук бертеккә көнбагышны һәм кукурузны урдырасы бар.